Бишне мәдәният йортына без җыенга килдек тә, монда беләсезме, нинди матур күргәзмә әзерләнгән. Һәм без үзебезнең дустыбыз, Бишнәнең алтын кул остасы Айгөл Гыйләҗеваны да очраттык. Аллага шөкер, Шулпан белән күрештеләр әле алар. Шулпан, сөйләп җибәр әле хис-фикерләреңне. Айгөлнең ул эшләнмәләре монда бихисап нәрсәләр, чәчәкләр, китаплар исем, кулдан эшләнгән картиналар, илек башлар, бияләйләр, бөтен нәрсә дә бар. Дуслар, шуны әйтеп китәргә кирәк. Айгөл безнең ул остазлыгына түгел, әле ул безнең социаль җитәрләребездә иң актив катнашучыбыз, подписчигыбыз. Һәрвакыт комментарийлар язып калдыра, безгә кушыла. Һәрвакыт Айгөлне без бик яратабыз. Әйе, районыбызның яңалыклар үзәгендә кайнап яши. Айгөлгә киләчәктә дә иҗат уңышлары теләп калабыз. Менә Бишнәдә яз җиткән, дуслар. Карагыз әле сез. Ох, без монда кайтабызмы бүген, монда гына калабызмы, кызлар?